Алдагы кытлау хатын без Зур Чиркли авылыннан ерак Сергиевск районына юллыйбыз. Бүген 20 май көнне үзенең матур туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Халидә Умәр кызы каршылый. Матур гомер бәйрәме белән ихластан аны җиңгәсе Әминә апа кытлап иң җылы теләкләрен безнең тапшыру аркылы җиткерергә булган. Газиз кешем, кытлы булсын синең туган көнең, чәчәк атсын бакча гөлләрең, ак бәхетләр белән кайгы күрми үтсен синең алыгы көннәрең. Йомшак күңелле, сеңелем сыман якын булган газиз кешем. Җылы сүзләрең, акыллы киңәшләрең, һәр вакыт ярдәмгә әзер булуың өчен зур рәхмәт сиңа. Кадерле безнең, Ходай биргән гомереңдә күпме авырлыклар күтәреп узгансың, сынмагансың, сыгылмагансың. Берсеннән берсе чибәр, инҗе бөртегедәй балалар үстереп, хәзер шуларның уртасында балкып утырасың. Бүгенге көндә 2 балаңның балаларын да үстерешергә ярдәм итәсең. Шын әби буларак, оныкларыңны иркәләп, сөеп, назлап яшисең. Беребезне дә онытмыйсың. Хәлегездән килгән кадәр туганлык җепләрен саклап, барчабызга да ярдәм итеп яшисең. Барыбыз белән бергә борчыласың, безнең белән бергә елмаясың. Кирәк икән, таләпчән дә була беләсең. Без сине барыбыз да бик яратабыз шуңа. Ак күңелле, саф күңелле якыныбыз. Син бит яшәү яме бирәсең. Сүнми торган якты йолдыз кебек, безгә бәхет, шатлык нуры сибәсең. Без көйләгән хөрмәт бишегендә, тибрәлгәндә сайрар асыл кош. Син бәхетле, син сөекле, син кадерле дип якыныбыз. Сагыш сине урап үтсен һәр чак, дәрт сүнмәсен йөрәк түрендә. Балкып янсын бәхет йолдызларын, аяз, тыныч күңел күгендә. Хөрмәтле Халидә Умәровна, бар теләкләрдә чынга ашсын. Якыннарыгызның музыкаль бүләкләрендә кабул итеп алыгыз. Bulutlarga tasma uristirli yaşın, bulutlar üksep tüge aşı yaşın. Tuğanlıkның bir üzülse oraları, tizel olmaz erilip sıkırar yaraları. Tuğan bilen tuğan bulup yaşağı kirek, şatlık kilise kaygı tiyse tuğan direk. Tuğan bilen turmuş üzügürle bara, sabırlık hem tuğrı yürek tuğanlarga. Tuğan bilen tuğan bulup yaşağı kirek, şatlık kilse kaygı tiyse tuğan direk. Tuğan bilen turmuş üzügürlep bara, sabırlık hem tuğrı yürek tuğanlarga. Yaşın sifat yuatsa da bulutlarını, bulmaz indi elektrey жылытпаны. Tuğan canlar tuğanlıkны yugaltmasın, tuğan barda yatlar kilip yuatmasın. Tuğan bilen tuğan bulup yaşağı kirek, şatlık kilse kaygı tiyse tuğan direk. Tuğan bilen turmuş üzügürle bara, sabırlık hem tuğrı yürek tuğanlarga. Tuğan bilen tuğan bulup yaşağı kirek, şatlık kilse kaygı tiyse tuğan direk. Tuğan bilen turmuş üzügürlep bara, sabırlık hem tuğrı yürek tuğanlarga. Yaşın haman bulutlarını küzülep yürü, bulutlarını rencitkenin elle bilmi. Tuğan bilen tuğanla şükür kemigadet, tuğan jibin üzmegenni küte cennet. Tuğan bilen tuğan bulup yaşağı kirek,
Шатлык килсә, кайгы тисә, туган терәк. Туган белән тормыш үзе гөрләп бара. Сабырлык һәм тугры йөрәк туганнарга. Туган белән туган булып яшәү кирәк. Шатлык килсә, кайгы тисә, туган терәк. Туган белән тормыш үзе гөрләп бара. Сабырлык һәм тугры йөрәк туганнарга. Туган белән тормыш үзе гөрләп бара. Сабырлык һәм тугры йөрәк туганнарга. Сабырлык һәм тугры йөрәк туганнарга.